Сәлем. Россия Дәүләт Думасы депутаты Виталий Милонов Россияда тискәре негатив төсмерле хәбәрләргә вакытлыча мораторий игълан итәргә тәкъдим итә. Масса күләм мәгълүмат чараларында. Ул үзенең әлеге тәкъдимен Россия журналистлар союзы җитәкчесе Владимир Соловьевка җиткергән. Мин Владимир Соловьевның Россия журналистлар союзы җитәкчесе икәнен белмидем дөресен әйткәндә. Ну да, пошел я на. Нәрсәдән чыгып мондый гениаль фикергә килгән Виталий Милонов? Хәзер илдә катлаулы чор һәм шуңа күрә кешеләр стресс кичерәләр, аларга кыен. Һәм менә шундый тискәре хәбәрләр укыгач, аларга тагы да авыррак, алар тагы да ныграк стресс кичерәләр. Я колоссально нравственно страдаю. Шуңа күрә тискәре хәбәрләрне тыйра кирәк. Хөрмәтле Виталий әфәнде Милонов. Масса күләм мәгълүмат чараларындагы ул тискәре хәбәрләр алар бит нәтиҗә генә, сәбәп түгел. Сәбәп шул тискәре хәбәрләрне язырга этәргән вакыйгалар. Шуңа күрә әйдәгез башта без сәбәпне үзгәртәбез. Ягъни ниндидер халык өчен яхшы, файдалы булырдай карарлар кабул итәбез. Аннан соң инде нәтиҗәсе дә үзгәрер. Ягъни масса күләм мәгълүмат чараларында яхшы хәбәрләр барлыкка килә башлар. Но это не точно. Карок кинотеатрлар шелтәре Россиядагы берничә шәһәрдә автокинотеатрлар ачачагы турында хәбәр итте. Әлеге шәһәрләр арасында Мәскәү, Санкт-Петербург һәм Казан бар. Әлеге кинотеатрда алдагы елларда популяр булган фильмнарны һәм күптән түгел прокатта булып узган фильмнарны карап булачак. Билетларны онлайн рәвештә алырга мөмкин һәм әлеге билет белән син машинаң белән парковкадагы буш урынга барып туктый аласың. Шулай ук әлеге автокинотеатрга йөрүче кешеләр үзләренең машиналарына попкорн һәм эчемлекләр дә китертә алачаклар. Самарада акыллы юл төзү буенча проект башлап җибәргәннәр. Ягъни инде юл төзи башлаганнар. Әлеге юлда нейрошелтәрләр ярдәмендә машина йөртүчегә юлдагы ситуация хәбәр ителәчәк. Һәм әлеге юлда шулай ук беспилотный, пилотсыз машиналар йөри алачак. Россиядагы күп шәһәрләрдә юлның торышын исәпкә алып, акыллы юллар төзи башлаганчы, әйдәгез башта акылсызларын төзергә өйрәник. Әзрәк практика булсын, акылсыз юллар төзү буенча. Аннан инде алар белән уңышлы килеп чыккач, акылларын төзи башларбыз. Италиядә бер хатын-кыз лотереяда Пабло Пикассоның 1 миллион евро торган картинасын откан. Әлеге лотерея 100 еврога бер Пикассо исемле акция кысаларында уздырыла һәм әлеге акция «Помогай другим» проекты нигезендә оештырыла. Һәм әлеге проект кысаларында лотереядан кергән акчаларны төрле хәйрия фондларына күчерәләр. Мисал өчен 5 миллион еврога якын акчаны Африка халкын су белән тәэмин итү һәм белем бирү системасын оештыручы оешмага күчергәннәр. Һәм сүз уңайнан инде аңлашылганча, әлеге лотереяның бер билет бәясе 100 евро. Һәм менә шулай 100 еврога Италиядан әлеге хатын-кыз үзенә шундый мәңгелек бер качан сүнмәс һәм актуальлеген югалтмаячак сәнгать аткан. Америкада Вирджиния штатында бер гаилә юл кырыенда зур күләмдә акча таба. Зур күләмдә дигәнем ул 1 миллион доллар акча. Әлеге акча юл кырыенда берничә пакетта таратылган була һәм башка машиналар аларны үтеп китәләр инде, ягъни аңа кагылмыйча. Бу гаилә аны үзенең машинасына ала һәм ачып караганнан соң анда зур күләмдә акча барлыгы ачыклана. Һәм алар шул ук көнне әлеге акчаны итеп бирәләр җирле полиция бүлегенә. Һәм хәзер тикшерү эшләре бара. Әлеге акчаның кемнеке икәнен ачыклыйлар. Сез ничек эш итәр идегез, әгәр дә сезгә шундый зур күләмдәге акча табарга туры килсә юлда? Бер кеше күрмәгәндә пакеттан. Белүебезчә, 2020 елның сентябрь айында Россия Федерациясе регионнарына җитәкчеләр сайлау узачак. Һәм шул исәптән Татарстан Республикасы президентын сайлауда. Күптән түгел генә берничә көн элек Рөстәм Миңнехановның Владимир Путин белән видеоконференциясе узды. Әлеге видеоконференцияда алар күпчелек Татарстанда коронавируска бәйле ситуация турында сөйләштеләр, әмма
Озақтан Рүстәм Миннеханов шулай матур гына әйтеп, үзенең кәгазьдә язылганына карап алды да, әгәр дә сез каршы булмасагыз, хәер фатихагызны бирсәгез, мин киләчәктә дә, алдагы 5 еллыкта да үземнең эшчәнлегемне, президент буларак эшчәнлегемне дәвам итәр идем дип әйтте. Һәм Владимир Путин да шулай сөйкемле генә елмаеп куйды да, Татарстан башка регионнар арасында күп өлкәләрдә алдынгы рәттә бара, беренчелекне саклый, шуңа күрә әлбәттә инде ничек мин шундый яхшы эшчәнлек алып барган кешегә каршы барып аны алып куйым ди. Әлбәттә мин 5 куллап риза дип әйтмәде инде ул, шундыйрак мәгънәдә нәрсәдер әйтте, һәм алар шулай матур итеп кенә үзара аңлашып, киңәшләшеп куйдылар да. Всего доброго. ВКонтакте будем еще созвонимся, переговорим. Анда шундый хис туган иде минем, әйтерсең, алар президент сайламыйлар, атна ахырында кайда ял итәргә барачаклары турында сөйләшәләр шулай елмаеп кына. Күз кысып та куйсалар, искиткеч була иде. Менә шундый яхшы хәбәр белән, бәлки кем өчендер яхшы түгелдер, әмма яхшы дип уйлыйк, хәбәр белән без тәмамлыйбыз. Сау булыгыз.